Ничек? Пара-пара, а сіз строительство бересіз. Не. Не, iki kişi була бит инде. İki проказник. Алар бер-берсез яши алмайлар менә агылы белән тагылы. Жауабының бірінші хәрефе А, икенчесе Л. Алия. Почти. Мен білмеймін, строительство бергенім жоқ. Ақтанышлар олға. Сәлем дуслар, менің исемім Зилә һәм бу сораштыруның яңа чыгарылышы ниһаят. Бүген без минем яраткан локацияларның берсе филология институтында каршы тагын монда дип язырсыз инде. Әйе, тик монда рәхәт, монда татарча сөйләшүче яшьләр бар, монда бөтенесе бөтенне белә һәм шуңа күрә монда сораштырырга да җиңел. Һәм бу сораштыруның темасы безнең фразеологизмнар. Беләр микән фразеологизмнарны һәм аларның мәгънәсен? Хәзер тикшереп карыйк. Киттек. Исемең? Адилә. Ләлә. Эльвина. Айзилә. Алия. Алия. Дилүс. Азат. Адилә, сен беренче фразеологизм балтасы суга төшкән. Нәрсәне аңлата? Балтасы суга төшкән, кеше нәрсәдер оныткан һәм эшли алмаган. Почти әйтәләр теге нәрсә балтаң суга төшкән кебек утырасың типа. Кеше эшен оныткан, и һәм анарга шуннан соң бик моңсу булды. Дөрес моңсу дигән сүз әйттең, балтасы суга төшкән, значит просто моңсу. Югалып калган. И беренче гында күңелсезләнеп утырадыр яисә. Кайфсыз дигән аңлата. Грустный. Дөрес моңайган, турсайган, әйе. Шулай. Расстроен. Ой, башыма да китер алмыйм. Син ничек уйлыйсың, Азат? Белмәйм. Менә сезнең балтагыз суга төшсә, сез менә нинди хисләр кичерер идегез? Балта суга төшсә, мин үз-үземне кулсыз шикелле хистәр идем. Беспомощный дигәндәй. Ну син кайфың төшәр идеме? Битне Менә балтасы суга төшкән кайфсыз дигәнне аңлата. Икән. Икенчесе аглый белән таглый. Аглый белән таглый бик охшаш кешеләр. Әйе, дөрес. Ну, два сапога пара дисәң дә була. Не, iki kişi була бит инде. İki проказник. Алар бер-берсез яши алмайлар менә агылы белән тагылы. Әйе, дөрес. Ике дус деген мәгънә. Сез аглый белән таглыймы? Нәгүзләре. Бер-берсенә ияреп йөри торган кешеләр турында шулай Әйе, диләр. әйе. Гел бергә йөриләр. Менә без Алина кебек инде. Парочка типа. Әйе, менә русчасы два сапога пара Әйе. кебек инде, әйе. Тимон и Пумба бар бит. Суар? Әйе, менә шундый неразделимые дияргә. Кәкре коянга терәтү. Кәкре каянга терәтү ул яңалау. Бәлки бастырып куялардыр, белмим. Менә ул мине кәкре коянга терәтеп калдырды да китте. Бастырып калдырды беренче. Ну, теге алдады дигән мәгънәдә аңлаям. Ялганлап. Алдау. Юк. Думаю, юк. Әйе. Җавабының беренче хәрефе А, икенчесе Л. Алия. Почти. Анара Д. Алды. Олд. Алды белән нинди сүзләр ясап була иде әле? Алга. Олд. Алда. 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 Анары соңгы. Алдау. Дөрес, моны беләсең бит. Не. Сүзсез калдыру сумай. Почти. Это подсказка. Алдау. Бу минемчә алдау буладыр. Әйе, дөрес, молодец, әйе. Кыек атып туры тидерү. Кыек атып туры тидерү. Начар эшне башлау, ләкин дөрес бетерү. Почти, ләкин бераз тагын уйласак. Не, допустим, мен экзаменны кыек атып туры тидердем. Мен экзаменны шулай бирдем. Значит, Бер нәрсә эшләмичә, ләкин булып чыкты. әйе, дөрес. Наугад берәр нәрсәгә әйтәсең дә, юк үзеннән килеп чыга. Әйе, дөрес. Сүзен оныттым. Бу ничектер инде Типа, ни булу, хәзер әйтәм. Кыек атып турыга тидерү. Повезло дигән Әйе, мәгънәдә инде. дөрес. Дөрес итеп атмау, ләкин шул ук точкага тигерү. Атмау түгел инде, дөрес җавап. Ялгыш кына җавап бирсәң дә дөрес җавапка туры китерү дигән сүз кебегрәк иде. Менә без шулай имтиханнарны бирәбез. Повезло, получается. Әйе, дөрес. Ялгышлы.
Ай, теге, случайно. Случайно Молодцы. Случайно емес. Случайно. Су орнына ішу. Сурна ішу бик әйбәт белү. Көбейттіріп ішу. Көбейттіріп алу өзіңе анда бірінші шулай да. Менә ул бу дәресне су орнына ішә. Бик әйбәт иттіріп улабливай. Әйе, дөрес. Яттан белү. Әйе, дөрес. Бөтен әйберне белү. Су көбік ішу типа. Мин бу дәресне, тарихны су Яхшы орнына ішәм. аңлайым. Мин тарихны су орнына ішәм. Теге бик нык булып чыга инде. Молодцы. Ие. Кызыл кар яугач, Шак катырга һәм кеше зак көтә нәрсәндер, ә ул булып чыкмый, ул булмый ул әйбер. әйе, булмый дигән сүз инде, әйе. Бір қошында түгел. Дөрес. Бер кайчанда эшләмәү. Бір қошанда. Кызыл кар яву ул Русчасын әйтә алам, когда рак на горе свистнет. бер кайчан да түгел инде. Молодец. Һәм трай тибе. Тройти бу бер нәрсә дә эшләмәскә. Бір нәрсе дә эшләмичә анда, ял итеп геләндә, берәй дә эшләмичә шулай йөрү. Бер нәрсә эшләмәү. Мин белмим, трайтив йөргәнем юк. Бездельничать итү иде русча әйткәндә. Нәкъ дөрес, менә Алия булдырды. Охтанышлар, алга. Ленивый. Менә трай тибеп бирде көнүзенә. Бір нәрсе дә эшләмәм. Ничек? Яхар пара, а сез трай тибеп бирисез. Не. Зашкавать. Я не знаю. Перевод, please. Типа, трай тибеп бирү. Яхар пара, Эшсез йөри. Молодцы, менә билдирез малайлар, менә хар малайлар инде акыллы бездә. Менә все шеф. Бирабарам. Пам. Дуслар, менә сораштырулар шулай шәп биткәч, менә бийсиләре дә килә. Һәм нәтиҗә ясап әйтсәк, бу сораштыру бик уңышлы булды дип саныйм. Чыннан да яшьләребез әле фразеологизмнарны белә икән. Бераз косяклар диек булса, аларга гафу итәрбез инде татар теле дәресләрендә бераз трай тибеп биргәннәрдер инде. Татар телен су урынына эшләргә кирәк. Шуның белән бетте, дуслар. Пока-пока.